Universiadaga big zakozlar işledik big köp. Bizning endi hozir bizning sapagilarni kiyib, Amerikada da jeriler, Fransiyada da jeriler big köp sapagilarni olib ketdiler. Unda yasagan edik, ondan soň doполнительно işledik endi biz. Ekspozitsiyalarыбыз bizning Fransiyada da, İtalya muzeylarında da var. Nindi hünerler var idi hem nindi hünerler var hazır. Тегүчеләр, художниклар түгел, исполнители художественно-оформительские работы, дизайнерлар дигәндә. Алар шул дизайн кебегрәк инде алар художественный витрарный росписьнең бер төрен эшли алалар, аннан соң инде краска белән эшли торган. Шундый ярак узкирак направлениедә хәзер техникум булгач безнең специализациялар киңәйде. Һәм без инде дизайнерлар, һәрбер направление буенча дизайнерлар ачып җибәрдек. Һәм алар инде менә алар инде бик күп төрдә менә художник дип бит, художник бит бер төрдә генә аны карап булмый. Анда бик күп төрле декоративный творчество ягыннан инде киң җәелдереп аларга белем алалар инде. Кожны мозаика буенча белемнәр бирәбез. Тегүчеләр, шигүчеләр, күн эшкәртмәләр буенча агачтан каеп зып эшләүчеләрбез. Шигүчеләрне әйттем инде. Күннән сапагылар тегәбез инде. Яңа безнең яңа юнәлешне без ачтык керамика буенча, балчыктан эшкәртмәләр ясау буенча һәм ювелир направлениесе инде безнең әле менә 5 ел гына. Тагын инде әлбәттә дизайнерлар безнең мастер народных художественных промыслов, мастерлары дигән яңа направлениеләр ачылды. Күргәзмәләрдә катнашасыз бугай, менә кичә арт галереяда. Арт галереяда безнекеләр мастер-класслар күрсәтәләр, үзебезнең картиналарны сатабыз. Безне күрсәтәбез. Әле декабрь аенда без Мәскәүдә булдык, Ладья дигән конкурста. Тагын зур безнең инде үрләргә уладык инде. Ес иң яхшы товар һәм услуга дигән номинация безнең Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясында үткәрелә торган лауреат беренче стипендия алды инде быел. Бөтен номинацияларны агач буенча да, күн буенча да бик матурына милли безнең курчакларыбызны киендерәбез, милли киемнәр белән. Да татар гына булмасын, мари төрле илләрдән. Һәм универсиадага без төрле илләр курчакларын киендердек. Алар менә Дом дружбы народов, халыклар дуслыгы йортына килсәгез, безнең курчакларында һәрберсен курчалып торалар инде. Алар без теккән курчаклар. Элеккегә инде бары 8 направление буенча инвалидлар. Менә шуларның чиккән картиналар менә аларның кабинеттан алып, чөнки алардан шундый инде яңа чистая энергетика килеп тора. Январь ахыры һәм февраль уртасында безнең 42 балабыз үзе чыкты. Алар безнең художниклар, исполнитель художественно-оформительские работы, художниклар һәм агачтан кайызлап эшләүчеләр. Диплом бирелә инде аларга махсус. Алар март аенда менә һәр диплом оформительләре белән эшли башлады. Дипломнарын март аенда алачаклар. Бүгенге көндә 296 бала иде. Менә инде калганнары безнең июнь аенда тагын чыгарылыш була. Бу мәктәптән соң килгән кешеләр инде. 9нчы класстан да кабул итәбез. Һәм 11нчы класстан соң да кабул итәбез. Һәм укып бетереп, югары белем алып килеп, яңадан өйрәнүче кешеләр дә килә аламы? Кандидат дип науклар да бар. Музей директорлары да килеп укып киттеләр. Бүген бигрәк тә нәрсә белән кызыксынып киләләр? Нәрсә өйрәнергә телиләр? Бүген ниндидер бер дефицит направление бар дип әйтә алмас идем. Әгәр дә үзеңне конкурентоспособный итеп куя белсәң, бөтен направлениеләрендә бик кирәкле. Кирәкмәс направление юк. Бүген инде безнең ювелирга бик зур конкурс формасында инде безнең кабул итәбез. Художниклар безнең әзрәк конкурс формасында инде. Әле былтыр инде без даже үзебездә аптырашта калдык. Без резчикларны, кайыз агачтан эшкәртмәләр ясаучыларны без авырлык белән җыялдырыйк. Былтыр инде алар бик дефицит булды. 11 кеше, ә безгә бу задание биргән всего 9 кешегә. Ну без аларны кабул иттек, конечно. Кайбер кием дизайны буенча бармы сездә? Кием дизайны буенча. Тегүчеләр, дизайн ясаучылар бар, кием дизайны буенча. Чөнки менә хәзер бит мөселман модасы, татар кызы модасы дигән тема еш әйләнә. Без катнашабыз анда. Без катнашабыз, без үзебезнең тарихи өлгеләрне алып, анда теге яулыкны артка бәйләп, матур иттереп бәйләп биргән татар кызлары, шундый кызларыбызны чыгарабыз. Менә бүген кызыксынган кешеләр ничек килә алалар, кая килә алалар һәм гомумән сезнең мөмкинлекләр артты-мы? Яңа бинада битенсез ничә ел? Мөмкинлекләр артты. Без әле былтыр май аенда гына бу бинага килеп укый башладык, чөнки аның ремонтлары булды.
Bu bina indi taşlandık bina diп әйтсәң бөтенләй дөрес булмас. Чөнки монда бер ягында инде укып утырадыр салкын бинада балалар, икенче ягында инде менә түбәсе ишелеп емерелеп төшеп. Менә полностью аны мәдәният министрлыгына бик зур рәхмәт, президентыбызга бик зур рәхмәт, акчалар бүлеп биреп, менә шундый хәлгә китереп киләбез дигән. Әле беренче, икенче этажда, спортзалда, ашау бүлмәләрендә әле безнең ремонтлар, раздевалкалар да бетмәгән, бара. Ну, алай булуга да карамастан безнең бүлмәләребез зурайды. Бина безнең типовой дигән гесекенне кабул итүләр бара. Кабул итәбез документларны. Түләүлеме ул сездә, түләмсезме, ничә кирәк? Бар безнең бу задание 11 кеше куелган икән, без 20-гә хәтле кабул итә алабыз. Калганнары менә инде шул бу заданиене иткәннәр инде түләүләргә укый алалар. Ничә сумга Безнең түләүләрдә укучылар бар. Шул 18 меңнән алып 20 меңгә хәтле. Сезонлапмы инде 18 мең бер укып чыгуга инде? Бер ел өчен. 10 ел 10 айга инде 18. Чит илләрдән кызыксынусыңа бармы? Бар, без Кытай кызын укытып җибәрдек. Кытай кызлары инде безнең Фәнзирә Хакимҗанова Җәүһәрова алардан безгә сорап килгәннәр. Перимнан килеп укучыларыбыз бар, Петербургтан килеп менә ювелиркада булдыр безнең бер кызыбыз укып китте. Свердловский, Саратов, Самара ул яклардан бик күп кеше килә. Чебоксары инде әйткәндәй. Чөнки бит нихәл Равшания ханым, авылларда теге кул эшләрен белүчеләр кими өлкән буыннар. Хәзер тауып та алмаган кешеләрдән менә сез кире ул күренешне, ул гореф-гадәтне кире кайтара алырлар микән сездә укып чыккан яшьләрме, кешеләрме? Кайтаралар. Чөнки Районнарына, авылларына кайтып, ювелирка буенча безнең менә үзләренең предприятиеләрен алып ачып эшләп җибәрүчеләребез бар. Зеленодольскида, Азнакайда бер менә гаилә үзенең һәм мондан үзе укуны бетергән яхшы студентларны үзләренә алып, шулай матур итеп эшләп яталар. Былтыр аннарысын безнең художниклар бер группа чыкты да, алар үзләре ипи тезеп, менә минарга инде миңа звонить иткән заказларга без элбир алмасак, аларга бирәбез. Алар рестораннар охраняет, частный заказлар эшлиләр. Шунияктан самовар дигән ипи тезеп эшләп яталар тоже. Анда тоже кандидат наук бер ханым. Архитектура университетында белем биргән инде, белем исәпләнә шулай белемне үзгәртеп, матур итеп эшләп яталар.